Yol итәргә бару өчен әйберләр дә җыелып беткән иде. Тик алдан сатып алынган юлламалар өчен өстәмә акча түләргә кирәк икән. Туроператорлар күптән Төркиягә билетлар сатып алучылардан тагын акча түләүләрен таләп итә. Бәяләрнең кискен күтәрелүе ни белән бәйле? Ял итмәгән өчен әхәкый зыянны кем каплый? Бу хакта киләсе язмада. Туроператор шалтыратканнан соң, кайберәүләрнең шәп ял турындагы хыялы шелпәрәмә килгән. Юлламаның тагын ярты бәясе кадәр акча түләүне таләп итәләр. Я приобрела тур в Турцию на сентябрь месяце. Мин февраль айында сентябрь айына юллама сатып алган идем. 100% түләү керттем. Барысы да әйбәт булды. Әле күптән түгел генә турагент элемтәгә кереп, очыш өчен өстәмә түләргә туры килә дип, сумманы арттырды. Моны ишетү бик үкенечле булды. Кәефем кырылды. Юлияның тарихы беренчесе дә, соңгысы да түгел. Меңләгән Россия туристының кәефе кырылган. Все включено турына вакыт узгач, туристлардан ягулык өчен аерманы түләүне сорыйлар. Россия авиакомпанияләренең очу мөмкинлеге булмавы сәбәпле, хәзер Төркия авиакомпанияләре ягулык бәяләренә өстәмә түләүне сорыйлар. Россиядә ягулык бәясе Төркиядәгә караганда 2,5 тапкырга арзанрак. Моны закон ничек бәялисең? Юрист аңлатмасын тыңлыйк. Вы имеете право расторгнуть этот договор. Сез бу килешүне үзәргә, дәгъва белдерергә, акчаны кире кайтаруны таләп итәргә, килешү үтәлмәгән өчен компенсация түләттерергә хукуклы. Юл бәяләре артты. Санкция шартларында элеккеге бәяләр белән барып булмый. Әгәр кешеләр кая да булса барырга теләсәләр, шунда ук сайлап алырга тиешләр. Чөнки иртәгә юл бәяләре тагын да арта. Экспертлар Россиядә ял итү мөмкинлекләрен тәкъдим итә. Хәзер Төньяк Кавказ курортлары популярлаша бара. Әйтик, Дагыстанга иртәнге аш, яшәү һәм трансфер белән юллама өчен уртача бәя бер кешегә 40 мең сум тора. Бу чит илгә барудан 3 тапкырга арзанрак. Фарис Мөхәммәтов, Гүзәл Зайнакова, Татарстан яңалыклары.